Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Пенсионерларны эш белән тәэмин итәргә телиләр. Пенсия фонды аерым программа өстендә эшли. Почта бүлегендәге операторлар күбрәк функция башкарачак. Республикада яңа форматлы бердән-бер бүлекчә Чаллыда ачылды. Чаллыда тантаналы рәвештә 2 балалар һәм яшүсмерләр клубы ачылды. Әлеге чарада Мәргән Файрушина катнашты. Чаллы пенсионерларын бизнес нигезләренә өйрәтәләр, яңа белгечлекләр үзләштерергә ярдәм итәләр. Пенсия фондында беренче тапкыр пенсия һәм пенсия алды яшендәгеләрне һөнәри әзерләү буенча программа өстендә эшлиләр. Әлеге эш ничек оештырылачак, Гүзәл Габдуллина сюжетында. Чаллыда 3-нче буын университеты 5 елга якын эшли, биредә пенсионерларны компьютерда эшләү осталыгына өйрәтәләр. Хәзер аларның мөмкинлекләре тагы да артачак. Пенсия фонды шәһәрдәшләрне һәм Тукай районы халкын сорау зур булган белгечлекләргә укытырга тели. Многие хотят, например, заняться предпринимательской деятельностью. Здесь мы планируем создать какую-то им помощь для создания предпринимательской деятельности, защиты предпринимательской деятельности, как правильно вести предпринимательскую деятельность, как правильно все это выстраивать. Ну, одна даже у нас заявилась, я бы хотела, например, обучиться и делать ногти. Пенсионерка. А почему бы нет? Шуңа охшаш программа мәшгульлек үзәгендә эшли инде, шәһәрдәшләрне хисапчы, пешекче, токар һәм башка һөнәрләргә өйрәтәләр. Сорау зур булган белгечлекләргә уку мөмкинлеге дә бар. Пенсионеры, которые хотят, говорят, мы хотим для себя. Для себя это значит, во-первых, изучение, как операторы ИВМ идут, изучение интернета, это уже не первый год. Затем, значит, идут дизайны и ландшафтный дизайн. Много у нас спрашивают, флористы, это уже для себя, женщины, для личного, но и не только для личного. Флористам и ландшафтный дизайн вполне может женщина-пенсионер выполнять эту работу. Яңа проектның максаты укыту гына түгел, эшкә урнаштыруда, шуңа да эш белән тәэмин итүчеләр белән элемтәләр булдырачаклар. Пенсионерларга үзләренә ошаган юнәлешне билгеләр өчен тест узарга туры киләчәк. Хәзер уку йортлары белән килешүләр төзи башлыйлар. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Үзгәрешләр бинаның тышыннан күренә. Фасад төзекләндерелгән, мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр өчен шартлар тудырылган. Әмма төп үзгәрешләр халыкка хезмәт күрсәтү процессына кагыла. 4 тәрәзә эшли, шуларның 3-се универсаль. Үзгәрешләр бинаның тышыннан күренә, фасад төзекләндерелгән, мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр өчен шартлар тудырылган. Әмма төп үзгәрешләр халыкка хезмәт күрсәтү процессына кагыла. 4 тәрәзә эшли, шуларның 3-се универсаль. Элемтә бүлегендә посылкаларны бирү һәм посылкаларны алу өчен мөмкинлекләр тудырылган. Бу хезмәт күрсәтүнең вакытын кичерәйтә дип әйтер идем мин. Чөнки посылкалар барысы да операторларның эш урынына якын итеп клиентский залга урнаштырып куелган. Шулай ук элемтә бүлекләрендә почта банк хезмәте күрсәтү мөмкинлекләре дә бар. Клиент белән оператор арасында бернинди дә барьер юк. Тагын бер үзенчәлек, оператор һәм клиент арасында тәрәзә тормый. Бүлек башлыгы да хезмәт күрсәтү залында утыра. Кирәк булган очракта ул да ярдәмгә кушылачак. Сейчас у нас первая задача стоит разгрузить очередь, поэтому у нас электронная очередь и в помощь, как бы, выдачу, прием, вот, как операторы тоже помогаем на рабочих местах. Бүлекнең мәйданы зур түгел, әмма ул зоналарга бүленгән, шуңа да халыкка уңайлы. Клиентлар посылкаларны үзләре капларга тутыра. Әлегә яңа форматлы Чаллы бүлеге республикада бердән-бер. Тиздән Татарстанда мондый почта бүлекләренең саны 5-кә җиткереләчәк. Шуларның 3-се Чаллыда урнашачак. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Тукай районы хезмәтчәннәре кышка печән әзерләүне төгәлләп килә. Бүгенгә 10 000 тоннага якын печән тупланган. Бу планның 99%-ын тәшкил итә. Башка терлек азыкларыннан 13 000 тонна синаж, 82 тонна яфрак азык әзерләнгәннәр. Күпьеллык үләннәр барлыгы 8,5 гектарда чабылган. Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы 2017-2020 елларга яңа эш башлаучы фермерларга ярдәм программасында катнашырга чакыра. Министрлык крестьян фермеры хуҗалыкларын грант бирү өчен сайлап алуга конкурс игълан итә. Гаризалар һәм документлар 11 июльдән 9 августка кадәр кабул ителә. Кабул итү эш көннәрендә 9-дан сәгать 4-кә кадәр башкарыла. Толырак мәгълүмат алыр өчен авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгына мөрәҗәгать итәргә кирәк.
Шолуда Заря һәм Гармония яшьләр һәм үсмерләр клублары янәдән үз ишекләрен ачты. Капиталь ремонттан соң ачылган клублар подросток дип исемләнгән балалар һәм яшь үсмерләр клубы шелтәренә керә. Ремонт барышында нәрсәләр үзгәргән алдагы сюжетта? Илленче комплекстагы Заря яшьләр һәм үсмерләр клубының ачылышы өчен бәйрәмгә әйләнде. Бирегә килгән балаларга төрле уеннар һәм мастер-класслар әзерләнгән. Шәһәр мэре Наил Мәгдиев әлеге клубларның әһәмиятен ассызыклады. Балалар һәм яшь үсмерләр тәрбиясендә алар төп рольләрнең берсен үти диде. Из 26 подростковых клубов за последние годы, а эта программа идет с 2015 года, отремонтирован 21. На следующий год, даст Бог, Аллах берса, мы завершим капитальный ремонт всех 26 подростковых клубов. Яңартылган клубларга балалар бик теләп йөри башларлар дип ышана биредә эшләүчеләр. Здесь сделали красивый ремонт, стало все лучше, проводятся почти что каждый день всякие мастер-классы. Шундый ук күңелле бәйрәм 27-дә 12 йорты ишек алдында узды. Биредә Гармония балалар һәм яшь үсмерләр клубы ачылды. Капиталь ремонттан соң бинада музыка, хореография, гимнастика заллары, видеомонтаж бүлмәсе һәм башкалар ачылган. Бу кабинетта рәсем дәресләре үтә. Һәм без бүген менә мондый матур маскалар ясадык. Монда күптәннән йөрисеңме? Әйе, 2 ел. Просто все счастливы, дети, родители. Первый капитальный ремонт, обновленный клуб, обновленная современная аппаратура, современная мебель. Сейчас еще больше будет у нас детей, желающих по новым направлениям. Клубларга мәктәп яшендәге һәркем килә ала. Иң мөһиме клублардагы һәр түгәрәктә бушлай. Мәрьям Файрушин, Элдар Шайдуллин, Яңалыклар. Быел Татарстан балаларына җәйге сәламәтләндерү лагерьларына 55 мең түләүсез юллама бүленгән. Шуларның 13 меңе авыр тормыш хәлендә калган балалар өчен. Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы башлыгы Рафиса Бурханов сүзләренчә, быел балаларның сәламәтләндерү кампаниясын бюджеттан финанслау 1,5 миллиард сум тирәсе тәшкил иткән. Әлеге сан елдан-ел арта баран балалар өчен 1843 ял оешмасы эшли. Аерым алганда 128 шәһәр яны стационар лагере, 15 санаторий курорт оешмасы, 81 палаткалы лагерь, 926 көндезге мәктәп яны лагере һәм 689 хезмәт һәм ял лагере. Кара диңгез яр буйларында 4 лагерь бар. Хәзер рекламалы мәгълүмат Шалуда Апельсин исемле яңа автоузәк ачылды. Ул Хәсән Туфан проспектында урнашкан. Компаниянең беренче автосервисы 2004 елда Казанда оешкан. Шул вакыттан алып Апельсин Татарстанның автомобиль базарында ышанычлы эшли. Бүген аларның 200 меңнән артык клиентлары бар. Яңа автоузәк шәһәрдәшләребезгә нәрсә тәкъдим итә алдагы материалда. Мы работали в городе Нижнекамск, работаем в городе Альметьевск, и нас не было в Набережных Челнах. Кызыл тасма кесу, кутлаулар, бүләкләр уйнату, концерт номерлары фуршет. Апельсин компаниясының зур бердәм коллективы Шалуда үзенең беренче автоузәген ачты. Инде тәүге сатып алучылар да бар. Яңа машина алдык, машина карарга дип килгән идек. Вот егетләр монда, яшь егетләр бик ошады. Әйбәт дип аңлатып, йөреп карадык, алдык бергәләшеп, бөтенебез бергә алдык. Компания үз эшен тотылган машиналар сатудан башлый. Ул чакта 2004 елда әле автомобиль базары юк диярлек. Апельсин безнең төбәктә бу бизнеска нигез салучыларның берсе була. Икътисади кризисларында җиңеп чыгалар. Бүген инде Апельсин барлык төр автохезмәтләрендә күрсәтә. Бу яңа һәм тотылган машиналар сату, алмаштыру, ашыгыч выкуп, комиссияле сату, финанслау, детейлинг һәм әлбәттә инде сыйфатлы сервис хезмәте. Если наша компания сегодня успешна, мы развиваемся, это говорит о том, что тот сервис и качество, которое мы оказываем, они нравятся людям. А тот ценник, либо стоимость наших услуг, она приемлемая. То есть мы стараемся все время делать стоимость ниже. Приходите, приезжайте, мы с вами поделимся своими знаниями, поделимся вообще нашим ассортиментом и будем рады всех видеть. Апельсин автоузәген шәһәрдәшләребез җиңел табар. Ул уңайлы җирдә, Хәсән Туфан проспектында урнашкан. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз диде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Современные модели слуховых аппаратов в центре хорошего слуха «Радуга звуков». Телефон в Набережных Челнах 92 32 38.